Халидә Бегичева 5 ел элек сәхнәдән китү турында хәбәр иткән иде. Ул вакыттагы хәлен үзе генә белә. Калкан сыман бизендә яман шиш табалар. Операциядән соң җырлау түгел, хәтта сөйләшү дә авыр булачак ди табиблар. Аллаһ ярдәм итте ди. Бүген ул сәхнәдә яраткан тамашачысы алдында. Мин сагынып килдем. Әле бит менә бүгенге программада минем үземнең җырларым яңгырады. Үземнең көйләрем. Инде күп итеп шул хәтле җырларым, аларны ишетрәсе килә бит. Шул һөнәрем булгач, шул эшең булгач, гел шуның белән чирләп ятасың бит инде. Без коронавирус белән чирләмибез, без җырмың белән чирлибез. Концертта экраннардан Халидә Бегичева яшәгән Түбән Новгород өлкәсендәге Шүмбәли авылында төшерелгән видеода күрсәтелде. Проектның һәр чарасына Халыклар дуслыгы йорты хезмәткәрләре шундый телеочерк әзерләячәк. Концерт җылы форматта чәй артында утырып аралашып узды. Җырчының иҗаты, тормыш юлы турында да сөйләштеләр. Әлбәттә, Халидә Бегичеваның яраткан абыйсы, татар халкының бөек җырчысы Хайдар Бегичевны да искә алып үттеләр. Ике туган экран ярдәмендә булса да, бергә җыр башкарды. Проектның тагын бер кызыклы ягы, кунаклар туганнары, дуслары белән бергә чакырыла. Бу аны тагын да якыннанрак белергә ярдәм итәчәк. Бегичевлар гаиләсендә 11 бала туган, аларның бүген 6-сы гына исән. Барысы да җырга, моңга хирыс. Безнең өйдә туганнар җыелгач, гөр киләбез, шау киләбез. Сөйләшәбез, без кычкырып, җырлыйбыз. Менә бу минем иң олы апабыз Рихан апа. Шусы минем ирем Мәдәрис. Хамиса апабыз бар. Халидә апа, Рамилә, Равил братыбыз. Без җыелгач, без өйдә сөйләшәбез. Аннары җырлыйбыз бергәләп. Шундый күңел түзетеп китә. Сизми дә калабыз ул көннәрне. Хочешь убежать, беги. Хочешь и свою менять, меняй. Халидә ханымның улы Руслан исә бүген сәхнәдә беренче тапкыр. Хезмәте башка өлкә белән бәйле булса да, иҗат канына сеңгән. Ул шигырьләр, көйләр яза. Приятно понимать, что ты растешь в такой семье, что у тебя есть люди, на кого можно ориентироваться. Но, естественно, на татарском много и колыбельные, и татарские народные. Талбересе, я вот, так как, не знаю, вот оттуда очень хорошо помню, достаточно часто была эта песня. Вот почему-то она мне в детстве прям запомнилась. Дуслар җыелган җирдә сезнең менә шушы тапшыруны сезнең белән башлавыгыз, ул безнең өчен дә бик үзенчәлекле һәм бик кадерле. Чөнки Казан тамашачысы, Татарстан, Казан сезне һәр вакыт хөрмәт итте, яратты, көтеп калды. Һәм менә бүген дә ул аның дәлиле булып тора. Яшь вакыттан ук яраткан артистларым килде Мәскәүдән. Бик матур халыкчан җырлый, халык җырларын җырлый. Киң диапазонлы дип әйтәләрме? Бик киң тавышлы, бик тавышын да бик яратам, моңын да бик яратам, үзен дә бик яратам. Тавышы үзенчәлекле аның бик яратам мин. Шуңа күрә мин бик яратам, бик хөрмәт итәм. Шуңа күрә бик күрәсем килә, ул күптән чыкканы юк инде, килгәне юк дигәндәй. Концертларына бердә калдырганыбыз юк килгән вакытта. Бик матур җырчылар, Ходай Тәгалә саулык сәламәтләрен биреп, дальше очрашырга, йөрергә насыйп итсен. Инҗәләр районы Кадрәгә авылыннан бу чараның үтү турында кичә ишеттем. Аннан соң уйландым да килергә уйладым. Чөнки бу проект миңа бик ошады. Аның исеме дә бик әйбәт бит. Дуслар җыелган җирдә, дуслар булган җирдә мәйтәмбез талаш булмас инде. Шуңа күрә үрәнеп кайтыйм дип. Мәскәүдә Кремль сараенда халык Мәскәү, Казан, Уфа дигән зур концерт оештырдык. Мин афишаны карыйм да бетәм. Нигә Халидә кая? Изге ай кая? Ой төшеп калган икән ди. Шуннан без менә бу булган әйбер факт бу. Шуннан без Мәскәү каласында Халидәнең исемен кертеп яңадан афиша чыгардык. Изге айны кертеп, Халидәне кертеп. Һәм безнең билетлар 5000 кешелек зал бер атна эчендә сатылып бетте.
Әйе, тамашачы аны һәр вакыт яратты. Кайчандыр Алтынай, аннан Изге ай төркемнәрендә, соңрак үзе генә җырлый ул. Аңа гына хас кабатланмас тавышы белән башкарылган халык җырлары күңелләргә аеруча үтеп керә. Үземнең халкым белән яшисем килә. Казан урамнарыннан йөреп, моңлы Казанымда яшәп, абыем йөргән урамнардан йөреп, зиратларына барып, нидер менә шундый бик хисләрем күп. Шулай ук концертта Татарстанның халыклар дуслыгы йорты коллективлары да катнашты. Күз алдыбыз башлап җибәргәндә айга берәр тапкыр уздырырга мондый чараларны киләчәктә ешракта булырга мөмкин. Чөнки бу таләп итә туган якларына баруны, матур иттереп сөйләшүне, аннары монда оештыру мәсьәләләре бар төрле. Иң мөһиме шул, халыкта мондый проектларга кытлык бар. Сусаганнар, сагынганнар, сәхнәдән төшеп калган, бераз генә онытылып, вакытсыз онытылып киткән иҗат әһелләрен. Һәм без бу проектны киңәйтергә булдык. Бары тик иҗат әһелләре белән генә туктамыйча, табиблар, галимнәр, башка профессия вәкилләрендәге җыярга белгәнәк. Дуслар җыелган җирдә проектының киләсе чарасы 14 декабрьгә билгеләнгән. Бу көнне тагын бер моңлы тавышлы җырчы Дәниф Шәрәфетдиновны көтәләр. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.